Агыйдел җыр бию ансамбле һәрбер бәйрәмебезнең бизәге. Горурланабыз без аның белән, сокланабыз. Кайда гына барсак та, инде ел саен Мәскәү, Казанда безнең үзенең концертлары белән катнаша. Бер утызлап кына биюебез бар. Шуның күпмесе татар биюе? Шуның бер 15-е 80% татар биюе. Безнең үзебезнең Актанышка гына хас булган номерларыбыз да җитәрлек безнең. Авыл җирлеге өчен безнең хезмәт хаклары начар түгел. Әгәр дә инде кайсыныңдыр ниндидер сәбәпләр бу аркасында әз була икән, без ул артистларны җибәрмәс өчен төрле юллар белән, премияләр белән аларның хезмәт хакларын һәрвакыт тотып торырга тырышабыз. Сезнең үзегезнең хуҗалык исәп эшчәнлеге бармы? Хозрасчетный. Әйе, бар, бар, әйе. Задание куела. Ә сез аны үти аласызмы? Үтибез, үтәп бетереп барабыз елда. Аннан соң безнең җыр һәм бию ансамбльләре бик күп тә түгел бит. Шуның белән дә бәйледер инде ул. Икәү, менә республикада икәү. Ансы дәүләт исеме белән, инде аның болай. Служебное жилье. Менә без аны тагын керттек инде аларга. Менә, менә шул вопросны да хәл ителгән дә аларга жилье вопросын. Аерым программа итеп. Алар монда хәзер теге йорт төзергәләр иде алар. 20 процент син бирсәң, 80 процентын бюджет бирә икән. Аны Маратка. Аларның менә служебный квартираларын булдырырга инде.